Хәерле кич, сез Мөслим телевидениесен карыйсыз, эфирда бездә кунакта сәхифәсе. Бүген безнең кунагыбыз, якташыбыз, шагыйрә, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Болгар радиосының алып баручысы Шәмсия апа Җиһангирова. Хәерле кич, Шәмсия апа! Хәерле кич, якташларым, хәерле кич, Римма. Шәмсия апа, сүзне сезнең иҗатка килүдән башлыйк әле. Менә бу шигърияткә, иҗатка мәхәббәт кайдан башланды, кайчан башланды? Беренче шигырьләрегез ничек туды? Моны кайдан башланды, кая башланды дип елларын тәгаенләп булмастыр. Мин һәр нәрсәне нәселдәнлеккә, геннарга аударам, чөнки минем нәселем затлы нәсел. Ул минем әнкәем Мөслим районының Күбәк авылында туган, ул Указлы мулла кызы. Указлы мулла кызы дигәндә дә ул бик гыйлем кеше һәм бик уңган кеше. Әнкәем минем исәннәрдән уникенче бала һәм Ул да, менә шушы гыйлемлелек аңа да күчкән, нәселдәнлек буенча. Ул Коръән аятьләрен, бөтен Коръәнне булмаса да, бик күп аятьләрне, бөтен Коръәнне дип әйтсәк тә була, яттан белә иде. Менә ул бик зур көч сорый. Һәм ул шигырьләр дә яза иде. Әйтәләр инде, менә бәхетсезләр шигырь яза торгандыр ул, ни шулай дип саныйсызмы дигән сораулар да биргәлиләр. Бәлкем инде Әткәемнең башка гаиләдә яшәве, миңа яшь ярымда вакытта чыгып киткән инде ул башка гаиләгә, үзебезнең авылда. Ул да үз тәэсирен ясагандыр, һичшиксез. Әмма Аллаһ Тәгалә мине, һәм инде әнкәем кайчакта әйтә, мин әйтәм, әткәем булмаса бит мин дөньяга килмәс идем, дим дә, килер, килгән булыр идең, ди дә, ул бит, мин әйтәм, мин булмас идем, димен. Ә менә нәкъ менә Гатуф Мөхәммәтгарифулла улы Катнашмаса, минем бу дөньяга барлыкка килүемә, бәлкем, мин шагыйрә дә булмас идем. Менә шушыларның барысын җыеп әйткәндә, мин инде ниндидер, әлбәттә, кешенең мәктәптә укулары, югары уку йортларында белем алулары, чөнки Казанның мин бит инде унынчы интернат мәктәбендә урта мәктәп тәмамладым. Анда укытучыбыз әйтә иде, мин математиканы бик нык яхшы белә идем. Укытучыбыз, математика укытучысыбыз мине кодалый математика буенча китәргә, ә татар теле әдәбияты укытучыбыз сиңа шигырьнең серләренә төшенергә кирәк, һичшиксез укырга кирәк университетта, диде. Әйтәсем килгән сүзем, мөгаен инде, сиңа Аллаһ Тәгаләдән ниндидер шундый куәт бирелгән булса да, талант бирелгән булса да, Ниндидер белемнәр белән аны камилләштерү, зурайту шулай ук үз эшен эшли. Кәгазьгә төшергән беренче шигыремне әйтә идем элек, кайчанрак шигырь яза башладыгыз дигәч. Ләкин бит без менә беләбез, Моцартның әтисе өч яшьлек вакытта аның фортепиано артына утырып ниндидер клавишаларга басканын яздырып барган, аның музыкасын өч яшьтән музыка яза башлаган диләр. Минем дә менә өч яшьлек вакыттагы үземнең шигырь дип әйтик инде аны, Мин як-якка каранадыр надырым да, кеше күрмәгәндә такмаклап йөридерим. Гел, гел такмак белән сөйләп йөридем, шигырь белән инде. Һәм ул менә аны, әлбәттә, ул табышмак кебек яңгырар, бәлкем минем якташларым, баеклылар аны тиз генә отып та алалар, чөнки ул миңа кушамат буларак та тагылды соңыннан. Бодау тот та титә, кая китәсең дип, кая барасың дип, шулай урамга чыксаң, шулай кычкыралар иде. Бодау тотта титә, табыр-тубыр титертә, тәртәтен тотарты дигән. Менә минем өч яшьлек вакытта анда С, Ч, Ш хәрефләре урынына бөтенләй Т итеп менә шулай сөйлидер идем. Анысы да бер гаҗәеп инде, кешенең Р хәрефе булмый гадәттә. Шәмсия апа, менә сез хезмәт юлыгызны нәшриятта башлагансыз, Татарстан китап нәшриятында. Шул шигырьгә мәхәббәт китердеме сезне нәшриятка? Китапка мәхәббәт, шигърияткә мәхәббәт дип әйтмичә һич кенә дә мөмкин түгел. Чөнки турыдан-туры без бит инде китаплар аша. Әгәр дә син инде ниндидер шигъри куә белән дөньяга килдем, шул җитә дип уйласаң, бик тә ялгыш булыр иде. Чөнки үзеңнең теге башкаларның иҗатын белмичә, башкаларның китапларын укып карамыйча, һич кенә дә үзеңне камилләштереп булмый. Миңа, әлбәттә, китап нәшриятында ел ярым эшләдем дә мин, аннары соң без гаилә сәбәпләре белән Әлмәткә күчеп киттек. Мин тизрәк Әлмәт чорына ни өчен күчәсем килә, чөнки менә мактана белмәү аркасындадыр. Ул турыда минем әле бик күп, хәтта дусларым да, кайбер туганнарым да белеп бетермидер. Әлмәттә мине елата-елата диярлек 27 нче номерлы балалар бакчасына мөдир итеп куйдылар. Ул вакытта безнең Гараноның җитәкчесе Тюгаев дигән мәрхүм диделәр инде, шул мине мәҗбүриләп шул балалар бакчасына мөдир итеп куйганнан соң, мин шунда җөрьәт итеп татар группалары ачтым. Ул 76 нчы еллар бит, 75 нче елларда ул мөмкин булмаган хәл иде. Һәм мәктәпкәчә яшьтәге балаларның шул өлкән методисты бар инде шул балалар бакчасы белән җитәкчелек итә торган Нина Павловна Потапова дигән. Ул мине әйтә инде, сине судка бирәчәкләр, группа, ул группаларны яп, дип. Ләкин мин ул группаларны япмадым, Аллага шөкер, үзем анда җиде ел эшләдем балалар бакчасында мөдир булып. Һәм иң мөһиме, безнең кечкенә группа һәм урта группада ике ел балалар татарча укыйлар инде, татарча сөйләшәләр. Кеше гомерендә ике ел күп түгел. Һич кенә дә күп түгел. Һәм рус балалары, катнаш никахларын әйтеп тә тормыйм, менә катнаш никахлы өлкәннәр, аларны әбиләр дип әйтсәң дә оят инде, аларга 50 яшьләр булгандыр, килеп елыйлар иде кочаклап. Балакаем, сине кем җибәрде, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеме син? Менә киленебез безнең рус милләтеннән, оныгым минем белән татарча сөйләшә дип мөлдерәп яшьләрен шулай киләләр иде. Бу бит бер дә начар әйбер түгел. Менә мин үзем менә шушындый батырлык эшләгән өлешен шулай ук әйтеп китәсем килә. Ә бит мин ул вакытта бик бала-чага гына идем инде. Җыелышларга барсаң, минем үзем теккән күлмәкләрем, анда инде әллә ничәшәр алтын аскан ханымнар. Сез монда кем аша урнаштыгыз балалар бакчасына мөдир булып? Андый җиргә бит теләсә кемне куймыйлар, дигән булалар иде. Мин кем аша да түгел. Менә шундый батырлык та булып алды әле. Аннары соң инде мин кабат китап нәшриятына кайттым. Минем эш урыннарым күп түгел. Һәм менә 30 ел була инде киләсе ел, 22 елның 2 мартында минем радиога килгәнемә 30 ел тулачак. Менә радиога, Болгар радиосына ничек килеп эләктегез? Болгар радиосына мин аңынчы Татарстан радиосын әйтәм бит инде, менә шул 92 елның 2 марты, чөнки 1 март ял көне иде, якшәмбе көн. Икенче марттан мин хезмәт юлымны башладым. Миңа инде кая барасың, ул бит бик шундый урын, анда һич кенә дә тын алырга да ирек булмаячак дип. Чыннан да тын алырга ирек булмаган анда. Мине тавышың бик нык оригинал, башкаларны кабатламый торган радио тавышы диләр инде. Мин һич кенә дә үземнең радио тавышы дип уйламыйдыр идем. Юк, мәйтәм, радиога бармыйм, минем бит аңа тавышым туры килми димен. Ләкин Ни хикмәт, Ходайның рәхмәте, менә шул аш булдым да таш булдым, шул радиода мин төпләнеп калдым һәм 2001 елда Татарстан радиосы карамагында Болгар радиосы бала бәбие эшли башлады инде. Без параллель рәвештә Татарстан радиосында да, Болгар радиосында да тапшырулар алып бара идек. Аннары ул сәясәт, ул президентыбызның беренче президентыбыз Минтимер Шәрип улы Шәймиевның Акыллы сәясәте булган димен, чөнки күп тә үтми безне ВГТРК Рәсәй составына Татарстан радиосын һәм телевидениесен кушкач, Болгар радиосы үзе мөстәкыйль эшли баш, яши башлады. Һәм монда инде бүлеш китте хезмәткәрләрне. Мине тегендә дә тарталар, монда да тарталар. Һәм бик нык инде менә әйттем бит әле, математика укытучыбыз мине математикага тарта, татар теле укытучы монда тарта дип. Шундагы кебек Шактый тартышканнан соң инде мин Болгар радиосында эшләп калдым. Ләкин мин анда түрәлек вәгъдә иткәнгә түгел. Һәм мин озак та үтми Болгар радиосының баш мөхәррире итеп куйдылар. Мин үз вазыйфамны, шөкер, әйбәт башкардым дип уйлыйм, чөнки әле эшләп киткәчтен безне җафалады инде ул менә баш мөхәррир булып эшләгәндә дип артыннан сөйләү Сөйләп тә калалар бит, ләкин мин әйтәләр инде, менә мин һаман бит әле радиода эшлим. Әйтәләр инде, иң рәхәт вакыт сезнең белән эшләгән вакыт иде дип. Шәмсия апа, менә кайбер иҗат әһелләренең, кайбер шагыйрьләрнең, язучыларның иҗатында торгынлык еллары күзәтелә. Ә сездә менә андый чорлар бер дә күзәтелми кебек. Сез елдан-ел үсәсез, елдан-ел популярлаша барасыз. Моның сәбәбе нидә дип уйлыйсыз һәм нәрсәгә бәйле бу? Үземнең иҗатымда торгынлык еллары дип атамас идем. Ләкин минем Әйтик, өчәр ай, дүртәр ай бернәрсә дә язмый торган вакытларым да булды, чөнки биографиямне белгән кешеләр инде беләләр, минем бик зур кайгылы вакытларым да булды. Андый вакытларда иҗат белән шөгыльләнәм дип, шигырь язам яисә проза язам дип утырып булмый. Ләкин мин аны һич кенә дә торгынлык чоры дип атый алмыйм. Бу миңа Аллаһ Тәгаләнең биргән бер сынавы. Дип кабул итәм һәм Аллаһ Тәгалә әгәр дә мин шул сынауларны тиешенчә җиңеп чыкмаган булсам, Аллаһ Тәгалә минем бәлкем менә шушы иҗат итү куәмне ннән мине мәхрүм дә иткән булыр иде. Менә аның бөтен юмаган керләре өелеп ята ваннасында, савыт-сабалар юылмаган килеш өелеп тора, ә ул шигырь язып утыра, дип, атналар буе дип. Мин алай итеп иҗат иткәнем юк. Дөресен әйтергә кирәк. Һәм Ходайның хикмәте, Зөлфәт абый әйткән иде мәрхүм бер вакыт үзенең 60 яшьлек юбилеенда җүнле кеше бу, бу яшькә кадәр яшәми дип. Шуның кебек ул кадәр шигырь каян иҗат ителгәндер, шигырьләрем бик күп, әле беркая да дөнья күрмәгән шигырьләр капчык-капчык тора. Һәм минем гадәтем шундый, яздым да тизрәк илтеп бирдем дигән гадәтем юк. Ә ул менә шулай начар гадәттер ул. Һәм без инде менә язучыларның әле съезды булып узды бит. Шунда әйтәләр инде, ул бит профессиональ язучылык белән шөгыльләнү бик авыр шөгыль ул, диләр. Профессиональ язучылык белән шөгыльләнү ул син өйдә утырып иҗат итеп кенә утырасың дигән сүз. Миңа калса, параллель рәвештә хөкүмәт эшендә дә эшләү һәм шул шунда ук иҗат та итүдән дә авыры юк. Һәм әле синең әгәр дә биографияң бик күңелле генә барса, бик әйт, син ирнең иркәсе булып кына яшәсәң, кварт фатирларың булса, безнең бит фатир да булмады, ирем дә минем бик озак рак белән авырды. Мин үземне бу яктан инде үземә генә уйлап йөрим, әйтәм, мин иң батыр кешедер мөгаен. Моннан бик күп еллар элек Яшел гармун дигән повесть язган идем. Ул, әлбәттә, бөтен дөньяны шаулатып алды, чын мәгънәсендә. Шуннан соң инде мин э, прозаны әйтәм бит менә, әгәр дә дөнья шулай басыбрак китмәсә, мине дөнья гаме э, проза әйберләрем, әсәрләрем бик күп булган булыр иде. Ләкин мин анысына да үкенмим. Менә кайбер әйберләр ничектер ирексездән прозага салына. Бу килен капкасын, тәгаен генә килен капкасын алсаң, инде аны кайбер кеше бит менә шул ук темага э, пьеса да яза, шул ук темага роман да яза, шуңа ул ул поэма да, шигырь дә язып куя. Ләкин мин андый үз максатым, андый максатым юк менә. Шәмсия апа, аннан сезнең менә күп шигырьләрегез җырга салынган, ягъни җырлар иҗат ителгән күп шигырьләрегезгә карата алар үзләре дә җырлап тора. Менә композиторлар сезгә үзләре мөрәҗәгать итәме? Кайдан шулкадәр җыр туа? Сез аның җырның, шигырьнең киләчәген алдан билгелисезме? Менә бу җыр булачак дип. Һич кенә дә алдан билгеләмим. Һәм менә бит инде һәрбер, һәрбер кешенең үзенең көнчеләре була торгандыр. Миңа шулай ишетергә туры килгәләде. Бу миңа ни өчен авыр ишетелде, чөнки ул дөрес сүз түгел иде. Әйтәләр, үзе радиода эшләгәч яздыра инде, дип, иҗат кичәсеннән шулай чыгып баралар, Камал театрыннан үзебезнең даирәдәге бер шагыйрә шулай дип чыгып бара инде. Э, бәлкем ул минем э, шулай ук кимчелегемдер. Мин әгәр дә менә шушы шигыремә җыр языгыз әле дип бирсәм дә язырлар иде. Ләкин юк, мин алай бирмим, менә ул минем шундый яхшы сыйфатым дип утырырга кирәкми, моны орышырга кирәк мине, әлбәттә. Ләкин Ходайның рәхмәте белән менә үзләре каяндыр шигырьләрне табып, мин синең шигыреңә җыр язган идем бит әле, тыңлап кара әле, ничек дип әйтерсең диючеләр дә бар. Ә кайчакта тыңлый башлыйм да, я радиодан, я телевизор, тукта, әйтәм, бу минем шигырьгә бит әле. Ул инде теге, бәлкем, кемдер рөхсәт сорарга тиештер, кемнәрне сата дип тә әйтәләр шигырьләрен, мин андый эшләр белән шөгыльләнмим. Ләкин мин алдан менә бу җыр булсын әле дип язганым юк. Ә кайчакта әйтәләр инде, менә мин синең бер шигыреңә э, көй язган идем. Ул шул кадәр катлаулы, аны җырчылар өйрәнә алмый бит инде безнең хәзерге җырчылар ди. Менә шуны өч сүздән тора торган гына итеп үзгәртеп бир әле, ди инде. Э, әйтик, э, менә аны җырчы да тиз ятлый, тамашачы да залдан чыгып киткәндә аны җырлап чыгып китә. Юк, мин алай яратмыйм. Мин менә монда мисалга китерер идем Фатих Хөснинең Кошлар тынды дигән. Прозаик Фатих Хөснинең Кошлар тынды дигән җырын. Менә мин аны аңа Хөснул Вәлиуллин музыка язган, мин аны җырлый башлыйм да елый башлыйм. Җыр менә шулай булырга тиеш. Шигырьне аны каяндыр кемдер табып укый, кемдер укымый, ә бит шигырьне ни өчен көйгә салалар? Ул күбрәк кешегә барып җитә һәм ул кешенең җанын кузгата, чөнки монда көй катнаша һәм башкаручы катнаша. Шәмсия апа, сез үзегезнең туган авылыгыз Баек турында китап та чыгардыгыз дип беләбез. Тарихи китап. Менә бу тарихны кайчан язарга өлгердегез һәм гомумән ничек бөтен эшкә дә җитешәсез? Шул ук шигырь язарга да, тарих язарга да. Бу китап турында әле тарихчылар бер сүз дә әйтмиләр хәзергә. Ләкин аның кимчелекләре дә бардыр, чөнки мин тарихчы түгел, һәм мин үземә андый үз максат та куймадым, тарихчылар белән ниндидер якалашу, бәйге сыман нәрсә оештыру. Миңа авылымның тарихы, тарих ниндидер вакыт чоңгылына төшеп юкка чыкмавы мөһим. Чөнки университетта укыган вакытта ук мин авыл тарихы белән кызыксына башлаган идем. Алар инде миңа нәрсәләрдер сөйләгән бабайлар, әбиләр әллә кайчан гүр иясе булдылар. Һәм аны күп кеше хәтерләми дә. Шул җәһәттән караганда, мин ул эшкә алынмас та идем, мөгаен. Чөнки ул минем вакытымнан бигрәк минем күңел халәтемне, күңел тынычлыгымны алды. Инде ул эшкә алынгачтын, аны кешечәрәк язып чыгырга кирәк. Миңа энекәшем, менә Дәүфит, ул генерал-лейтенант инде, апамның, бертуган апамның улы. Ул әйтә, менә Баек китабына син язырга тиеш Баек китабында. Юк, әйтәм, мин тарихчы түгел, мин ул эшкә алынмыйм. Шуннан килеп кит әле, ди, мин бардым, анда Бакалы районының, районының Катай авылыннан бер кеше утыра. Башкортстанда алар да бик кызык, алар бу эш белән инде күптәннән шөгыльләнә. Һәм алар ниндидер район, авыл турында китап яза да, шуны кандидатлык диссертация итеп тә яклый. Бу инде тарих фәннәре кандидаты икән, шул китапны күрсәтә, Катай авылы турында китап язган. Мин әйтәм, сезнең авылда бер дәвачы әби бар иде, мин әйтәм, ул китапка кердеме? Мин ди белмим ди аны ди. Бу мине бер сискәндереп җибәрде. Шуннан э, Дәүфит әйтә инде, менә ул дим, шәҗәрәне эшләп китергән. Дәүфит ул үзенең җизни ягыннан шәҗәрәсен эшләткәнне белә иде мин нәсел агачын. Менә ди, аның шәҗәрәсе буенча Баекка нигез салучылар э, Хамадишиннар ягы булып чыга ди. Э, бу кешегә сорау бирәм инде, сез моны әйтәм, нәрсәгә нигезләнеп әйтәсез? Нинди тарихи архив материалларына нигезләнеп сез бу әйберне әйт? Мин әйтәм, сез гафу итегез, Монда бит, мәйтәм, сез архив материалларына нигезләнмичә, мәйтәм, кем акча түли, шуңа ялган тарих язып биреп булмый, мәйтәм. Шуннан бу ничектер торды да, мин барасым бар, китәсем бар дип чыгып китте әкрен генә. Энекәшем әйтә инде, ул менә шушы ике буын өстәгән, теге бабайларны баекка нигез салучы итеп китереп чыгарган, ялганлап дип әйтик бу очракта. Менә шуңа да 50 мең акча сорады ул ди. Монда хикмәт акчасында да түгел. Менә шулай килеп чыга инде, ди. Шулай ялганлап язып бирәчәкләр, син алынмасаң, ди. Мин чыннан да уйлап куйдым, әйтәм, кемдер акча түләп моны, кемгәдер акча түләп Баек тарихын яздырачаклар инде. Тукта, әйтәм, моны чыннан да мин язырга тиештер. Мин аны көне-төне бөтен эшемне ташлап дияргә кирәк, акылдан шашырлык дәрәҗәгә җитеп эшләдем. Эш, әле бит эшкә дә барасы бар. Һәм бик аянычы шунда, типографиягә бирәс, бирергә дигән төнне компьютерда минем саклаган әйберем юкка чыкты. Анда кайбер хәреф хаталары бар, әмма ул мөһим түгел бу очракта. Һәм бу вазифаны мин, Аллага шөкер, әйбәт эшләп чыктым димен. Эчтән генә горурланып та йөрим. Болай мин үземне әллә кемгә куймыйм, әмма менә шушы китапны җиңүем белән мин бик батыр кеше икәнмен димен. Шәмсия апа, менә Аллаһы Тәгалә бирсә бирә бит ул, сезгә Җыр-моңга сәләт кемнән күчкән? Сез бит әле җырлыйсыз да. Һәм менә шул үз гомерегездә, яшәү дәверендә сәхнәгә, олы сәхнәгә чыгып җырлау уе беркайчан да туганы булмадымы? Артист буларак. Беләсезме, минем ул җырлау шулкадәр теге яхшы хәтер биргән, менә әнкәемне әйттем бит әле, бөтен Коръәннең аятьләрен яттан сөйли иде дип. Минем бөтен җырларның көе дә, сүзе дә истә кала иде. Элек бит радиолар юк иде инде, без бит инде э, шактый элеккеге кешеләр дип әйтик. Багана башында радио тора, мин шул багана янына барып тыңлыйм. Һәм инде миннән өлкәнрәкләргә э, көен дә өйрәтәм. Әгәр дә сүзләре э, отып калмасалар, сүз дә язып бирәдерим, сүзләр дә язып бирәдерим. Һәм теге бик тә җырларга яратадырым. Безнең авыл башында шул авыл башындагы капкадан чыгып китәсең дә кукуруз басуы башланадыр иде. Мин шул күк, ул миннән нишләптер нык биек урман кебек иде ул. Мин шул кукуруз басуына керәм дә кычкырып Салават арияларына кадәр җырлый идем. Отып калам, чөнки иртәннән Башкортстаннар башлый иртәнге алтыдан. Аннары Казан тотына. Э, ул җырлау сәләте, мөмкинлекләрем бар иде җырчы булып китәргә дә. Ул вакытта Ленинградның театр институтына да җибәрмәкчеләр иде. Артистка булып китергә дә, театр артисты булып китергә дә мөмкинлек бар иде. Э, ләкин инде менә бу очракта минем әнкәем әйтә, "Эй, кызым, аларның бит инде гаиләләре булмый, аларның инде җүнле тормышлары булмый. Кирәкмәстер ул дип э, инде. Мин юкса инде җырга да, биергә дә, бөтен нәрсәгә сәләт бар иде. Уен коралларында да уйныйдыр мин үз белдегем белән. Менә шулай Ходайның рәхмәтен мин инде бүгенге көндә э, теге кайбер кеше әйтә бит, гомерегезне яңадан башласагыз, менә җырчы булып юк, алай юк. Аллаһ Тәгалә миңа менә шушы юлны биргән һәм мин юлда кирәк җирдә инде теләсә кайсы вакытта теге профессионал җырчылар әйтә бит, минем бит әле э, тавышым ачылмаган, ул әле унберләрдә ачыла. Минем телә һәрвакыт ачык. Менә сезнең кызыгыз Гөлназ җырлый, аның сәхнәгә чыгуына ничек карыйсыз? Мин аның сәхнәгә чыгуына шулкадәр уңай карыйм. Әмма безгә менә бик хәзерге заман өчен яраксыз бер сыйфат биргән Аллаһ Тәгалә, ул тыйнаклык. Мин аңа менә кайчакта мисаллар китерәм, күрәсеңме, мин әйтәм, Мәйдан каналыннан кемнәр җырлый. Әлбәттә, алар акча түләп инде әйләндертәләр үзләре. Син бит, кызым, әйтәм, талантлы, ул бит бик матур музыкалар яза, бик матур шигырьләр яза, бик матур җырлый. Һәм инде бөтен нәрсә мөгаен бу очракта акчага терәлеп кала торгандыр. Чөнки фонограмманы ясату гына да ул иң очсызы да аның унбишәр мең фонограммасы тора. Әйбәт итеп ясаганда ул 40-50 меңнәргә китә. Инде видеоклип ясатуны әйтеп тә торасы юк. Һәм мин үзем дә менә бит хәзер акча түләп китап чыгаралар. Мин инде Аллаһ Тәгаләдән биргән үземнең шушы талантымны халкыма ниндидер халкым шул шигырьләрне укып юансын дип халкым өчен язам икән, үземнең акчамны түләп китап чыгарасым килми минем. Һәм кызымның да шулайдыр дип уйлыйм. Аны теге халык бик ярата, кая китте ул, ник җырламый дип әйтә. Мин радиода да шаккатам. Барып керәсең бүлмәгә, әле алар эшли генә башлаган, аларның стенасы, диварлары туры әллә инде дипломнар, алар әллә инде конкурсларда катнашкан. Ә минем радиода мин эшкә баткан, мин атнага сигезәр-тугызар тапшыру эшлим. Ниндидер конкурсларда катнашу турында башыма да килми. Һәм минем гомумән менә Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе дип әйтеп киттегез бит. Ул исемне миңа үзем белмәгәндә Кемнеңдер менә хәерхаһ, мин аның кем икәнен дә беләм хәтта. Әйдәгез аңа бирик дип әйтмәсәләр, ул исем бирмәсләр иде. Һәм мин Татарстан журналистларының бәллүр каләм иясе. Менә радиода без сезнең эшләрегезне яшереп кенә биргән идек дип мин чакыралар инде бәллүр каләмне, аны пирамидада тапшыралар бит, табын әзерләп инде. Мин әйтәм, мине болай гына чакыралардыр инде дисәм, мине бер заман сәхнәгә чакыралар, миңа шул бәллүр каләм бирделәр. Аннары хезмәт ветераны медаленә дә мин шулай үзем белмәгәндә бирделәр. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесен шулай ук үзем белмәгәндә. Ул шулкадәр рәхәт, үзең сорап алмаганда, кинәт сиңа әйтәләр, менә сезгә шуны бирәбез дигәч. Мин шулай яратам. Э, әле бит минем улым да бар. Улым, әйтәм, хатын-кызга әле тыйнаклык шактый ярап тора, әмма ул инде безнең калтырап төшә, ул шундый каушый. Аны гаишниклар туктаса, ул э, туктатса, аннан да җинаятьче юк дип уйлыйлардыр инде. Ул калтырап төшә, югалып кала. Улым, әйтәм, син бер әйбер дә эшләмәдең бит, балакаем. Менә шундый э, оныклар Өчесе дә шулай тыйнаклар. Барысы да шигырь яза, барысы да җырлый. Шәмсия апа, менә сезнең буынга, бүген яшь буын арасыннан алмаш бармы? Яшь шагыйрьләр, язучылар бар дип уйлыйсызмы? Шөкер, шөкер, юк дип әйтеп булмый. Мин үзем дә менә әле мәктәптә укыган вакытта ук мине укытучым һәм теге башка укытучылар да орышалар иде. Нишләп син зурлар темасына язасың? Мин әллә кая кереп китәм, әллә инде фәлсәфи темаларга. Һәм ул әле Марсель Галиев белән дә бер көнне сөйләштек. Хәзер ди менә агып тормый ди, ни ди иҗат ди. Анда агып тора чыннан да. Гел агып кына тора шигырь. Кәгазьгә төшергә генә өлгер. Кемдер шигырь язганны белсәм хәзер, Чакыртып китерәм. Андыйлар бик күп. Менә Булат Ибраһимовны мин сигезенче сыйныфта укыйдыр, Лаеш районының Атабай авылыннан шулай белеп алып, аның дәфтәрләрен китертеп, аны бит әзер өйрәтеп, аны университетка укырга керткән кеше дә мин. Аннары Фәнил Гыйләҗев, ул әле Чирмешән районында яшидер, әнисе Казанда яшидер иде. Шул ук Рифат Сәлахлар, һәрберсен әйтәм, яза гына күрсеннәр, ташлый гына күрмәсеннәр. Чөнки кешегә, иҗат кешесенә, менә шигырь яза торган кешегә яз гына дип әйтеп торырга кирәк. Яз, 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 яз. Бу шигырең барып җитмәгән, бусы ни булмаган дип әйтергә ярамый, язсыннар. Шәмсия апа, менә инде берничә ел рәттән Мөслимдә татар әдәбияты һәм сәнгате көннәре уза. Безгә бу көннәрдә бик күп язучылар килә. Мөслим, әлбәттә, язучыларны күреп, алар белән танышып, алар белән тагын бер тапкыр очрашып, сөйләшеп кала. Ә язучыларга бу нәрсә бирә? Мин һәрберсендә аларның булам, мине чакыралар, әлбәттә, инде Мөслимнән булгачтын. Һәм мин шулкадәр горурлык хисе белән йөрим Мөслимдә дә һәм горурлык хисе белән йөрим Казанда да. Алар шулкадәр мөкиббән китеп, шаккатып кайталар ки, чөнки Мөслим бит ул Арча гына түгел. Бездә нинди ялгыш фикер яшәп килде ничә еллар буе, әдәби тел Казан артындагы телгә нигезләнеп ясалган дип. Мин бу сүзгә гел аяк терәп каршы чыгам. Әдәби тел, матур тел, нәзакәтле тел фәкать Мөслим ягында гына. Ал, йомшак, ул ничектер техник телрәк тегеләр, ничектер катырак тел. Һәм менә монда минем инде сәфәрдәшләрем дә, каләмдәшләрем дә килгәч әйтәләр, ай, ярый әле Мөслимгә килдек. Анда бит бөтенләй икенче дөнья. Анда бит татарча сөйләшәләр. Һәм әле менә Ркаил безнең Язучылар берлеге рәисе булды бит инде, әле менә бүген ул кунакта монда. Ул бер сорау бирә. Менә сезнең өч мәктәп, Рамил Хәмзовичка сорау бирә. Нишләп сез өч мәктәпнең берсен татар мәктәбе генә, гел татар мәктәбе генә ясамыйсыз? Рамил Хәмзович әйтә, ә сез берәр баланың сезнең белән русча сөйләшкәнен я исәнләшкәнен ишеттегезме? Мин шулкадәр шул җаваптан разый булып калдым ки. Менә бу урында, Шәмсия апа, үзегезнең берәр шигырегезне дә безнең тамашачыларга, телевизор караучыларга бүләк итмәссез? Әле Мөслим турындагы шигырьләремне барлый, барлап карадым. Алар илледән артык. Мин аларны теге сан як, санаганым юк. Мин аны ни өчен уйлап куйдым, бер күңелем кителеп тора, чөнки Мөслим урамнарында баннерлар пәйда була башлаган иде, хәзер бардырмы, менә шигырьләр белән. Әйтик, Зөлфәтнең шигырен күргәнем юк, Харрас Аюп шигырен күргәнем юк, дүртьюллыклар, мәсәлән. Үземнең шигыремнән, шигырьләремнән дә дүртьюллыклар күргәнем юк. Әйтәм, минем бит монда язып куярлык шигырьләрем бар инде дип уйлап, шулай барлаган идем. Алар 50-дән артып киткән. Әле, әле мин барлап бетермәдем. Һәм менә яңа гына э, табадан төшкән бер шигырем. Мөслимемә тагын кайттым әле. Кайттым әле тагын кунак булып. Хисләремне ачып җибәрергә комачаулый бераз тыйнаклыгым. Кунак булсаң, тыйнак булны әйтеп җибәрәләр иде кунакларга. Тыйнак булу безнең бала чактан киртләп куелган шул колакларга. Юкса, әгәр кыюлыгым җитсә, торыр идеммени, башым иеп. Бар җиһанга сөрән салыр идем, Мин яратам сине, Мөслим, диеп. Яратмаслык, мактанмаслыкмыни оҗмах гүзәллеге бар төшендә. Казанда да Мөслим гүзәллеген Уянырмын күреп мин төшемдә. Урамнарда таныш йөзләр эзләп, Сагынырмын сезне, якташларым. Исем, җисемемне зурлаучылар, Мине һич тә кире какмасларым. Горурлыгым бит сез, җан аклыгым, Кунакчыл, сабырлар, көчлеләрем, Кая барсаң, шунда мактанырлык, Гади, тыйнак, минем төслеләрем. Мин сезнеке мәңге, мөслимнәрем. Рәхмәт, Шәмсия апа. Һәм, Шәмсия апа, инде алдагы сорауны бирми калсак, бигрәк тә хатын-кызлар үпкә белдерер. Менә сез чибәр, матур һәм яшь булып калу серен дә белешеп үтегез әле. Мондый сорауны миңа бик күп бирәләр. Хәзер бит инде, хәзер генә түгел, гомумән, хатын-кыз ул салоннарга йөрүчән, көзгеләргә караучан, бик күп әллә нинди косметик чаралар кулланучан. Һәм хәзер мин аларның хәтта исемнәрен дә белмим. Минем үземә дә әйтәләр инде, син ясатасыңмы соң? Анда бик күп җырчылар һәм башка сәнгать әһелләре дә ясатып битләрен шомарталар, каннары мәгълүм. Ләкин минем әле шушы көнгә кадәр көзгегә карарга да вакытым булганы юк. Һәм мин алар белән шөгыльләнеп, мәс, әйтик, биттәге җыерчыкны бетереп кенә, җандагы җыерчыкны бетереп булмый торгандыр. Менә шушы күңелнең чиста булуы, күңелеңдә кер булмау, әнә шул күңелеңдә җыерчык булмау төп сәбәптер димен. Рәхмәт, Шәмсия апа, киңәшләрегез өчен һәм гомумән әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сезгә иҗат уңышлары телибез. Киләчәктә дә очрашырга язсын. Бүген бездә кунакта якташыбыз, шагыйрә, Болгар радиосының алып баручысы, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Шәмсия апа Җиһангирова булды. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.